Исемсез чәршәмбе яңалыклары белән эфирда Татарстан хәбәрләренең кичке чыгарылышы. Алар белән мин Люциана Тфолина таныштырам. Бүген безнең программада. Прокуратура Казандагы картлар йортын ябуны таләп итә. Бер кичкенә йортта 20 кеше яшәгән, шуңа күрә монда условиядә яшәү бик куркыныч та инде. Щербакова бистәсендәге картлар йорты эшчәнлегендә хукук бузучылар нинди хилафлыклар тапкан? Рүзәл Шарипов репортажы. Шлюзеннән ана кеше үз баласын үтерүдә гаепләнә. Скажите, пожалуйста, вину свою признаете? Детям скучаете? Хатын кыз гаебен таныймам. Бу эшнең нечкәлекләре хакында. Инзилә Хусейнова. Татарстан делегациясе Көнчыгыш икътисади форум мәйданында. Ассаламу алейкум. Форумның бүгенге эш көне ничек узды? Ул Татарстан өчен ни кадәр нәтиҗәле? Гөлназ Сайфетдинова репортажында. Капиталь төзекләндерү эшләреннән соң Ярчаллының 11-нче спорт мәктәбе ачылды. Җыелып уйныйлар, аралашалар, тәрбия алалар, физик яктан ныгаялар. Мондагы үзгәрешләрне Алия Сабиров да күреп кайтты. Топшырны бүген бөтен Татарстанны тетрәндергән вакыйгадан башлыйбыз. Казанның Щербакова бистәсендә хукук сакчылары куркыныч картлар йортына юлыккан. Аны тикшереп чыкканнан соң бер елы 4 мадда буенча җинаять эше кузгатыла. Иминлек таләпләренә туры килмәгән хезмәт күрсәтү, ваемсызлык, мошенниклык, ялган документлар белән эш итү. Картлар йорты вәкилләр анда яшәгән кайбер әби-бабаларның милкен үзенә күчергән дип саный хукук сакчылары. Тикшерү комитеты хәбәр итүенчә, шул рәвешле 100 миллион сум акча үзләштерелгән. Һәм булар барысы да ялган документка нигезләнеп эшләнә. Ни өчен әлеге хәл турында моңарчы билгеле булмаган, кемнәр белә торып та күз йомган? Рүзәл Шарипов репортажы. Казанның Щербакова бистәсе беренче карашка башка йортлардан артык аерылып тормаган өй, әмма монда берничә ел шәхси картлар йорты эшләү ачыкланган. Бүген капкалары бикле, ишекләргә хукук сакчылары мөхерле тасма ябыштырган. Кайбер тәрәзәләр ватылган, яңаклары шәрдәкләнгән, тимер рәшәткәләр җирдә ята. Капка эчендә инвалид коляскасы тора, коймага сөлге юрганнар эленгән. Җирдә медицина перчаткалары күренә. Бу хукук сакчылары тикшерүеннән соң калган әйберләр. Эчке эшләр министрлыгы кадрларыннан күренгәнчә, аларны башта кертмәгәннәр, шуңа ишек киселгән, йозагы ватылган. Алар монда 22 әби-баба яшәүен ачыклый. Кайберләренең мөмкинлеге чикле була, кайберләрен янәсе караватка бәйләп тотканнар. Это ужасно. Ну, года 4 точно он есть. Пансионат 4 ел тирәсе эшләгән булса да, халык эчендә нәрсә булганын күз алдына да китермәгән. Бөтен җирдә киемнәр, урын җирләр ята. Икмәк, кәбестә токмачларны янгын сүндерү җайланмалары белән бер киштәдә саклаганнар. Пычрак идәндә дарулар күренә. Сдают бабушкаларга бит. Андагы торган кешеләр чыгып җирмиләр дип әйтәм. Антисанитария, аннары шу монда условиядә яшәү бик куркыныч та инде. Бер кичкенә йортта 20 кеше яшәгән, шуңа күрә минем уявымча бу бик дөрес күренеш түгел. Бер арамында наркотик кулланучыларның дәвалануын искә алалар. Аннары бер хатын-кыз пансионат ачкан дип сөйли бирде яшәүчеләр. Бүген төп сорау санитар таләпләрне үти алмыйлар икән, гомер көзенә җиткән әби-бабайларны анда ничек тотып була? Акча өчен инде күпчелек әйберләрне, шул картларны, аннары аларны бит пенсионерны үзләренә теге алып барып нитеп аннан соң әгәр бер инде йортлары туай тораклары булса, шулай аннары инде тегени кеше вафат булгач, инде аннары автоматик наследство үзенә калдыра инде. Тикшерү комитетында бүген әлеге мошенниклык схемасын ачып салдылар. Эш материаллары буенча узган елның җәендә пансионатта яшәгән 76 яшьлек әбинең 100 миллион сумлык милкен башка кеше исеменә күчергәннәр. Быелның февралендә әби вафат була. Туганнары су таша милекне кире кайтармакчы була. Әмма тикшерү комитеты хәбәр итүенчә, пансионат вәкилләре судка ялган мәгълүмат китерә. Янәсе әби үз акылында психик тайпылышлары юк. Хукук сакчылары шикләнелгән хатын-кызны бүген тоткарлый.
По версии следствия, в отношении пожилой жительницы города Казани был... Тикшерүчеләр фикеренчә, Казанда яшәүче әбигә карата мошенниклык гамәле кылынган. 100 миллион сумнан артык милкен урлаганнар. Пансионатта оештырылган тикшерү барышында хуҗасының хукук бузуы расланды. Җинаять эшен караганда кортлар йортын тикшерергә тиешле органнарның эшчәнлегенә дә бәя биреләчәк. Противоправной деятельности хозяйкой заведения. Шул рәвешле тикшерү комитеты Роспотребнадзор идарәсе, Сәламәтлек саклау министрлыгы, Авиацияш районының полиция бүлеге хезмәткәрләрен тикшерәчәк. Эш шунда ки, соңгы 3 ел эчендә полиция бу йортка чакыру буенча берничә тапкыр килгән, әмма алар тиешле чара күрмәгән. Картларның хәле турында башка җаваплы органнарга хәбәр итмәгән. Шулай ук санитар һәм янгын куркынычсызлыгы таләпләренең үтәлмәвендә игътибарсыз калдырганнар. Хукук сакчылары 11 кешедән сорау алган. Нотариус, морг, аптека хезмәткәрләре, табиб, юристлар, бу җинаятьчел схемада тагын кемнәр бар? Монысын тикшерүчеләр ачыклаячак. Бүген 4 мәддә буенча эш ачылды. Өлкән кешенең акчасын урлау, иминлек таләпләренә туры килмәгән хезмәт күрсәтү, ваемсызлык һәм ялган документлар белән эш итү. Тикшерү барышында янгын куркынычсызлыгы һәм санитар таләпләрнең үтәлмәве ачыкланды. Авиатөзелеш районы прокуроры судтан пансионатны тәртипкә китергәнче ябуны сорады. Анда яшәүчеләрне Казандагы хастаханәләргә яткырганнар. Барлык кирәкле ярдәм күрсәтелгән. Хәзер вакыйганың барлык нечкәлекләре ачыклана. Хәзер пансионат ябык. Анда яшәүчеләрне Казанның төрле хастаханәләренә урнаштырганнар. Күбесендә хроник авырулар бар. Аларга медицина ярдәме күрсәтелә. Тоткарланган хатынның тикшерү вакытында кайда булачагын иртәгә суд хәл итәчәк. Рүзәл Шарипов, Алмаз Зиядинов, Яңа Гасыр каналы. Яшелүзән шәһәрендә 4 айлык баласын үтерүдә гаепләнелүче анага карата суд бара. Бүген катнашучылар чираттагы утырышка җыелды. Шаһитлар һәм зыян күрүчедән сорау алдылар. 27 яшьлек хатын журналистларның сорауларына җавап бирергә теләми. Исегезгә төшерәбез, Марина Каримованы Гайнуар районында үз баласын үтерүдә шикләнеп сак астына алганнар иде. Эшне Россия тикшерү комитеты рәисе Александр Бастрыкин үз контролендә тота. Сабый үлеменә әнинең катнашы бармы? Гаибе расланган очракта аңа нинди җәза биреләчәк? Суд утырышыннан Инзилә Хусаинова репортажы. Марина Каримовна суд залына кулына бугау салынган килеш алып керәләр. Журналистлардан йөзен яшерә, берни эндәшми, 5 бала анасы Гыйнвар аеннан бирле сак астында. Ул 3 сабыйна карата ана хукукыннан мәхрүм ителгән. Аларны хәзер дәүләт тәрбияли. 4нче баласы әлегә туганнарында яши. Фаҗига бу елның 6 гыйнварында Яшелүзәннең Фрунзе урамындагы бер фатирда килеп чыккан иде. Анда 4 айлык сабый үлде. Шуннан соң ана кешене кулга алдылар. Башта әнисе бергә яшәгән ир-ат малайны һавага чөеп уйнаганнан соң ул суламый башлады дип барды. Яңадан сорау алганда бала йокламагач аны каты итеп селкегәнлеге турында сөйләде. Нәтиҗәдә сабыйның умыртка баганасына зыян килгән. Бу инде 3нче утырыш. Эш сабый балага кагылганга күрә ул ябык ишекләр артында узды. Беренчеләрендә шаһитләрдән сорау алганнар иде. Бу юлысы гаепләнелүче хатын кызның абыйсы килгән иде. 15 августта узган утырышта хатын кыз белән бергә яшәгән ир-аттан сорау алганнар. Ул фаҗига көнендә өйдә була. Марина да мин дә ул көнне эшкән идек, шуңа күрә мин йокладым дигән. Хәзер ана кеше сабыйның сәламәтлегенә белә торып, зыян салу нәтиҗәсендә үлемгә китерү мәддәсе буенча гаепләнелә. Хатын кызның гаебе чыннан да расланган очракта аны 15 елга кадәр ирегеннән мәхрүм итәргә мөмкиннәр. Инзилә Хусаинова, Альбина Минаева, Яңа Гасыр каналы. Татарстанда коронавирус белән авыручылар саны бер атна эчендә 2 тапкырга арткан. Узган атнада урынның 454 очрагы теркәлә. Аңа кадәр 201 кеше ачыклаган булалар. Августта ковидны йоткыручылар саны 701-гә җиткән. Бу июль белән чагыштырганда 2 тапкырга күбрәк. Россия буенча да авыручылар саны 20% арткан. Җәйге яллар тәмамланды, кешеләр янәдән эш, уку коллективларына кайтты. Авырның кисәк таралуы шуның белән бәйле ди белгечләр. Роспотребнадзорның Татарстан буенча дәрәсендә белдерүләренчә, хәзер шәхси гигиенаны саклау мөһим. Авыру билгеләре булганда өйдә торырга киңәш итәләр. Татарстанга Африка чумасы кирү ихтималы бар. Күрше Марий-Эл Республикасы, Киров, Оренбург өлкәләрендә, шулай ук Пенза якларында беренче очрак ачыкланган инде. Хәзер ширне Татарстанга кертмәү өчен чара күрелә. Иң нәтиҗәлесе кыргый кайбаннарны ату. Ел башыннан Татарстанда 698 кабан думызын аулаганнар. Шулай ук бруцеллез таралу куркынычы саклана. Быел ул Кайбыш, Яшелүзән һәм Сарман районнарында ачыкланган иде. Барысы да читтән кергән очраклар. Тагын бер проблема терлекчелек комплексларында биологик чистарту корылмалары булмау. Ул сөт фермаларының 20%-ында гына бар. Санитар таләпләр буенча фермаларга транспортны дезинфекцияләү, читтән кайтартылган терлекне карантинда тоту урыннары кирәк. 800 меңгә якын
эреммегезлетерлек. Ярты миллионга якын дуңгыз бар республикада, 18 миллион кош бар. Мындай баш саны булган регионнар Рәсәйдә башка юк. Шуңа күрә без менә бу бөтен бер белән генә булмый бит. Менә әйттем бит, вакцинация эшләбез, каннарны алып тикшерәбез. Менә бу теге мечникларны үткәрәбез. Алар белән генә булмый. Безгә предприятиеларның менә бу биозащита дип әйтәбез бит, ул биозащитаны эшләүләре кирәк. Казанның декабристлар урамындагы 156-нчы йортта 3 атна эчендә инде 2нче тапкыр түшәм ишелә. Бу юлы юыну бүлмәсендә пластик панельләр белән бергә окшар кисәкләре кубып төшә. Бәхеткә берәү дә зыян күрми. Шуңа охшаш хәл август уртасында булган иде. Ул чакта фатир түшәме төнлә йоклап яткан кешеләр өстенә төште. Рәттән тыш хәлдән соң ярты айдан артык вакыт үтте, тик хилафлыклар әле дә төзәтелмәгән диләр. Теманы Инзилә Хөсәйнова дәвам итә. Утрега можете, конечно, потому что мы вес даже умывальникларда она сынып чыккан. Декабристлар урамындагы 156-нчы йортның 5нче каты юыну бүлмәсенең түшәме тулысынча ишелеп төшкән. Ярыклардан әле дә ком коелып утыра. Илгизәр Галимов шушы йортта яши. Түбәдә эшчеләр йөри, төзелеш материаллары ташыйлар. Бәлки түшәм шул авырлыкны чыдатмагандыр ди. Может быть, сотрясение булганыр. Анда все-таки потолокта эшләр бит. Бер такта төшкән микән анда. Монда без шуруп кына, анда ул искрә, шири шуруплары. Крепеж мында слабый, конечно. Әлеге хәлдән соң инде 3 көн вакыт узды, ләкин күргәнегезчә биредә бер нинди үзгәреш тә юк. Пластик панель кисәкләре һаман да шул килеш идәндә ята. Түшәмнән төшкән акбур кисәкләрен менә шулай копчыкларга тутырып куйганнар. Әгәр дә әлеге авыр ташлар кеше башына төшкән булса, бу хәлнең ничек күңелсез тәмамланган булуын күз алдына да китерү авыр. 3 атна элек шушы ук йорттагы бер фатирда төнлә түшәм ишелгән иде инде. Бетон кисәкләре белән пластик панельләр йоклап яткан кешеләр өстенә төшкән иде. Ул вакытта подрядчы оешманы гаепләделәр. Бу компаниядә исә тоташ яуган яңгырлар сәбәпле түбәгә су үткән иде. Штукатурка йомшарып, ныклыгы кимегәнгә күрә ишелде диделәр. С этой части примерно обвалилось. Дәүләт торак инспекциясе ремонт ясау технологиясын бозуларын ачыклады. Россия тикшерү комитеты рәисе Александр Бастрыкин әлеге эшне тикшерү барышын үз контроленә алды. Йорт түбәсен ремонтлаган подрядчы оешманы прокуратура административ җаваплылыкка тартты. Бу юлы яңгырлар да юк, көннәр дә җылы тора. Тик шул ук хәл тагын кабатланды. Халык безнең моңзарны ишетүче юк ди. Недовольны все. Бу ремонт эшләреннән берәү дә канәгать түгел. Моның белән ничек көрәшергә дә белмибез. Без зарланып кына берни үзгәрмәй. Монда тиешле органнар тикшерүләр уздырып, проблеманы тапсын иде. 2 гадәттән тыш хәлдә капиталь ремонт программасы буенча түбәне төзекләндерә башлагач килеп чыккан подрядчы оешма Энергосервис строй җәмгыяте җитәкчелек камерага аңлатма бирергә теләмәде. Бу юлы безнең гаеп юк, йорт артык иске, шуңа ишелә диләр. Әлеге йорт узган гасырның 50нче еллары ахырында ук төзелгән. Монда чыннан да бөтен җир иске, диварларда яраклар, кайбер урыннарда түшәмне терәү генә тотып тора. Бүген урынга дәүләт торак инспекциясе белгечләре килде. Алар узган юлы табылган хилафлыкларның да төзәтелмәгән булуын ачыклады. Икенче гадәттән тыш хәл буенча нәтиҗә ясау иртәрәк диләр. Однозначно сейчас сказать, что причиной является капитальный ремонт, мы не можем. Әлеге гадәттән тыш хәл йортта капиталь ремонт ясалу сәбәпле килеп чыккан дип төгәл генә әйтә алмыйбыз. Без бу өлкәдә белгеч түгел. Беренче очрак буенча хилафлыкларны төзәтергә әле 12 сентябрьгә кадәр вакытлары бар. Ни өчен шул кадәр иске йортның түбәсе генә ясала, аны тулысынча капиталь төзекләндереп булмыймы? Моның өчен халык кая мөрәҗәгать юлларга тиеш? Казан башкарма комитетыннан безгә язмача җавап кайтардылар. 2043 елда кайнар һәм салкын су, җылылык, электр челтәрләрен ясаячаклар. Шулай ук йортның түбәсе, диварлары, нигезе һәм подвалы эшләнәчәк. Мондагы фатирларда яшәүчеләр аерым җыелыш ясап, капиталь ремонтның вакытын үзгәртә ала. Ләкин бер шарт бар: алар теләгән вакытка ремонт өчен кирәкле сумма җыелган булырга тиеш. Димәк, торак милекчеләренә капиталь ремонтны иртәрәк ясау өчен имза җыярга һәм район хакимиятенә мөрәҗәгать итәргә кирәк. Инзилә Хөсәйнова, Данил Филатов, Яңа гасыр каналы. Татарстанда 10 октябрьдән 1 ноябрьгә кадәр спорт вакыйгалары уздырылмаячак. БРИКС саммиты вакытында футбол, баскетбол, хоккей командаларының расписаниесе ничек үзгәрә? Бу хакта Реальное время интернет газетасындагы мәкаләдән укый аласыз.
Топшырыны Россия дәрежесіндегі оқиға хабары белән дәвам итәбез. Бүген Рөстәм Миңнеханов җитәкчелегендәге Татарстан делегациясе эш сәфәре белән Владивостокка килде. Монда ул Көнчыгыш икътисади форумында катнаша. Быел очрашуга дистәләгән илдән 6 меңнән артык кеше җыелган. Иң зур делегацияләр Кытай, Малайзия, Мьянмадан килә. Форумда күрешеп хезмәттәшлекнең яңа юлларын барлыйлар. Рөстәм Миңнехановның көн дәвамындагы очрашуларын Гөлназ Сайфетдинова күзәтә. 7 сәгать вакыт айырмасы, 8 сәгать очасы. Казаннан Владивостокка республика рәисе җитәкчелегендәге делегация килде. Икътисади форум мәйданы 9-нчы мәртәбә төрле илләрдән, ил төбәкләреннән кунаклар кабул итә. Татарстан халыкара дәрәҗәдәге чараларны күпләп үткәрүче төбәк. Форумда урнаштырылган стенд белән дә кызыксыну зур. Тиздән бездә БРИКС саммиты Ростки форумы көтелә. Стендта республика мөмкинлекләре тәкъдим ителгән. Ассаламу алейкум. Ва алейкум ассалам ва рахматуллах. Когда прибыли? Сегодня утром. This morning. This morning only? Yeah. There will be how many hours flight then? А сколько часов лету? Ну, 8 часов только, не так. 8 hours. It's not that much. Only. Рөстәм Миңнехановны Малайзия делегациясе каршыла. Республика рәисе Малайзия премьер-министры Әнвәр Ибрахим белән очрашты. Ул чит илдән килгән иң дәрәҗәле кунакларның берсе. Быелның августында Татарстан делегациясе Куала-Лумпурга барган иде. Әнвәр Ибрахим кабат очрашуга шат булуын белдерде. Соңгы очрашуыбыз бик дустана мөгамәләдә узды. Сезнең белән сөйләшү безгә монда зур делегация белән килергә этәргә шиде. Татарстан һәм Малайзия өчен сәүдә, икътисади һәм инвестицияләр өлкәсендә хезмәттәшлек мөһим ди Рөстәм Миңнеханов. Узган ел товар әйләнеше 5,5 тапкырга артуга карамастан күләмнәр аз әле, 61 миллион доллар. Очрашуда зур предприятиеләр арасындагы элемтәләр турында сөйләштеләр. Татарстан Малайзиягә төрле продукция җибәрергә әзер. Әнвәр Ибрахим исә ике ил компанияләр арасында хезмәттәшлек юлларын салуда булышлык өчен Рөстәм Миңнехановка рәхмәтле. Пунктуальность рейса граничит с Соңрак Рөстәм Миңнеханов компанияләр төркеме директорлар советы рәисе Сергей Шишкарев белән очрашты. Соңгы елларда Татарстан ислам хезмәттәшлеге илләре белән товар әйләнешен арттырды. Узган ел нәтиҗәләре буенча 2 тапкырга күбрәк. Республика тышкы сәүдәне алып бару өчен транспорт логистика үзәге була ала ди Рөстәм Миңнеханов. Сергей Шишкарев БРИКС мәйданында нәтиҗәле хезмәттәшлеккә өметләнүен әйтте. Добрый день, уважаемые молодые дипломаты. Монысы Кытай, Филиппин, Мьянма, Сингапур һәм Россиядан җыелган яшь дипломатлар. Республика рәисе аларга Татарстанда яшьләр сәясәтенә зур игътибар бирелүен әйтә. Төбәк дәрәҗәсендә генә түгел, халыкара күләмдә дә. Әйтик, республикада Ислам дөньясы форумы кысаларында яшь чит ил дипломатлары очрашуы уза. Яшьләрнең глобаль форумында 300 делегатны җыя. Киләчәк сезнең кулда, илләр арасында мөнәсәбәтләрне үстерүгә игътибар бирегез ди республика рәисе. Вы закладываете хорошее будущее и хороший опыт для работы не только в сегменте тех поручений, которые есть у вас по должностной инструкции. А вы расширяете свой кругозор, находите новых партнеров, помогаете создавать новые связи. Рөстәм Миңнеханов дипломатларның сорауларына җавап бирде, аларны Татарстанга чакырды. Мы рассмотрели возможность посетить Татарстан в октябре, но мы понимаем, что это для вас очень напряженное время. В любое время я готов с послом Сингапура встретиться. С Сингапуру у нас слова благодарности. Мы очень много инноваций, очень много системных решений учились в Сингапуре и сегодня учимся. Форумның эшлекле программасы 4 көнгә исәпләнгән, йөзләгән сессия, түгәрәк өстәлләр үтәчәк. Иртәгә ил президенты катнашында пленар утырыш уза. Гөлназ Сайфетдинова, Яңа Гасыр каналы. Рөстәм Миңнеханов бүген Россия президенты Владимир Путин һәм Малайзия премьер-министры Әнвәр Ибрахимның эшлекле ашында катнашты. Ул рәсми очрашулардан соң үткәрелә. Исегезгә төшерәбез, бүген Татарстан рәисе көндез Малайзия премьер-министры белән аралашып, ике яклы хезмәттәшлек турында фикер алышкан иде. Бүген Яршауда Олимпия резервы спорт мәктәбе ачылды. 40 ел элек салынган бинага капиталь ремонт ясаганнар. Бүген мондагы үзгәрешләр белән Фәрит Мөхәммәтшин танышты. Яшь волейболчыларны әзерләү буенча республикада иң алдынгы үзәкләрнең берсе бу. Бирдә 500-дан артык бала шөгыльләнә. Һәммәсенең хыялы җыелма командага эләгү. Яңа уку елында яшүсмерләрнең беренче очрашуы бу. Быел аларны төзекләндерелгән бинада кабул итәләр. Яршаллыдагы 11-нче спорт мәктәбенең фасадын тышлаганнар, спорт залларында ремонт үткән, җиһазлары да яңартылган. Балалар үзгәрешләрне бәяләргә өлгергән инде. Бик яхшы ясалалар.
Bütün evler özgürdü. Как дворец как ря. Раньше не было так. Хазар прям вообще прям очень классно. Нравится мне. Спорт мәктәбендә булдырылган шортлар белән Татарстанның волейбол федерациясе президенты Фәрит Мөхәммәтшин шәһәр җитәкчелеге һәм депутатлар танышты. Балаларның күнегүләр ясавында кызыксынып күзәттеләр. Кунаклар зур җиңүләргә нәкъ район шәһәрләрендәге спорт мәктәпләрендә нигез салына ди. Бик матур, шундый мөмкинлек тудырганнар 90 команда гына шушы волейбол центрында җыелып уйныйлар, аралашалар, тәрбия алалар, физик яктан ныгаялар. Безнең өчен бу бик тә кыйммәтле. Капиталь ремонттан соң хәзер биредә 500 бала шөгыльләнә алачак. Алар белән 17 тренер эшли. Татарстанның волейбол федерациясе исеменнән яшь спортчыларга Фәрит Мөхәммәтшин яңа туплар бүләк итте. Күп кенә волейболчылар спортта беренче адымнарын нәкъ менә шушы мәктәптә ясый башлаган. 40 ел эчендә аны тәмамлаучылар арасында Россия, Европа, дөнья чемпионатларында үзләрен таныткан уенчылар бар. 2 спортчы Олимпия уеннары призерлары. Узган сезонда гына волейбол буенча Татарстан җыелма командасына бу мәктәптә шөгыльләнгән 5 уенчы эләккән. Спорт объектларын яңарту, алар санын елдан-ел арттыру өчен тагын бер мөмкинлек. Сейчас уже возможности больше здесь работать. Бинаны төзекләндергәннән соң яңа мөмкинчелекләр барлыкка килде. Түгәрәкләр саны артты. Балаларны да күбрәк кабул итә алабыз. Киләчәктә монда спорт ярышларын оештырырга ниятлибез. Төрле турнирлар үткәреп була. Инде киләсе атнада биредә җитди ярышлар көтелә. Аны волейбол буенча федерация президенты кубогына оештыралар. Уенчылар, сәнәгать предприятиеләре хезмәткәрләре. Олия Сабирова, Гадел Миндубаев, Яңа Гасыр каналы. Бүген Казанда Волга экспертлар клубының утырышы узды. Татарстан дәүләт советына депутатлыкка кандидатлар сөйләү һәм республика парламентының максатлары турында сөйләште. Шулай ук агитация чорына нәтиҗә ясыйлар. Яңа чакырылыш депутатлары хәл итәргә тиешле мәсьәләләр турында фикер алыштылар. Утырышта дәүләт советының республика икътисадын формалаштырудагы роле турында да сүз булды. Катнашучылар сөйләү кампаниясы тыныч уза, бу партияләрнең дә сөйләүчеләрнең дә сәяси яктан югары әзерлеген күрсәтә диләр. Кешеләр белән авылларда, шәһәрләрдә очрашабыз, төрле проблемалар бар. Кемнеңдер йорт хакында, кемнеңдер бала хакында. Повестка дня. Илдәге вазгыять эчке икътисадка игътибар юнәлтергә мәҗбүр итә. Шулай ук махсус хәрби операциядә катнашучылар аларның гаиләләре белән тыгыз элемтәдә булу шарт. Я думаю, что у нас все получилось. Минемчә сайлау алды кампаниясе уңышлы узды. Бу хакта тынлык көн алдыннан түгәлрәк сөйләшеп булачак. Планлаштырылган вакыйгаларның барысын да оештырдык. Встречи с избирателями во дворах. Ишек алларында һәм мәдәният йортларында кандидатлар халык белән очрашулар уздыра. Анда кешеләрне үз программалары белән таныштыралар. Яршалда узган панель дискуссия белән бүген Бердәм Россия берләштерә автобус марафоны тәмамланды. Агитация проекты 22 июльдә Питрәчтә башланган иде. Дәүләт советына депутатлыкка кандидатлар республиканың 30 район шәһәрендә булып кайтты. Бүген автоколада яшәүчеләр белән аралашырга Фәрит Мөхәммәтшин, Светлана Захарова, Геннадий Емельянов, Илшат Әминов һәм башка кандидатлар, шулай ук шәһәр мэры Ноэль Мәхдиев килде. Очрашу шәһәрнең энергетик мәдәният йортында узды. Алар үзләренең сөйләү алды программасы белән таныштырып, халыкның фикерен тыңлады. Күп милләтле шәһәр. Монда ниндидер аерым алганда андый яктан проблемалар юк. Һәрберсе менә дус булып, тату булып, бер гаилә булып, матур иттереп яшәп, эшләп, иншалла үрнәк булып тора. Достаточно много серьезных проектов реализуется в городе Набережные Челны. Яршалыда төрле проектлар тормышка ашырыла. Икътисад, мәдәният, социаль өлкәдә уңышларыбыз зур. Киләчәктә дә шәһәр үсәр дип өметләнәбез. Российской Федерации, самый крупный моногород в стране. Гадел Россия патриотлар дөрестлеге өчен партиясы агитация кампаниясын тәмамлау алдында кандидатлар сөйләү программаларын халыкка җиткерә алдык дип саный. Издән артык төрле вакыйга үткәрәләр, сөйләүчеләр белән очрашалар, шәһәр һәм район урамнарында агитация материалларын тараталар, матбугатта роликлар урнаштыралар, чыгышлар ясыйлар. Шулай ук үзләре турында мәгълүматны җәмәгать транспорты, лифтларга да куялар. Сөйләү көнендә безнең каналда зур телемарафон оештырыла. Ул гаилә белән сөйлибез дип атала. Иртәнге 7-дән башланып турдан-тур эфирда барачак. 8 сентябрьдә республикада фотоконкурс оештырылачак. Всей семьей на выборы Татарстан алга дигән хэштег белән сурәтләр урнаштыручылар 12 смартфонның берсен ота ала.
Төп бүлек автомобиль. Лада Вестаны ғойлә елна бағышлап ойнаталар. Төп шорта фото яки селфи махсус білезік тоғып түшірілген болырға тиеш. Бина ішінде ұсылғанлары қотнашмай. Жеңушілерінің исемнәрін ғойлә білен сөйлебіз деп аталған телемарафон барышында ұйыштырушылар иғлан етешек. Толарақ мәғлумат ВКонтактыдағы Татарстан Олға сахифесінде бар. Хәзер рекламадан соң ойратышамыз, хау атырышы білен тоныштырыр, әмин собыллашам, исән емин тұрғыз. Жить на берегу озера рядом с природой. Что может быть лучше? Новый жилой комплекс Алтын-Яр. Ипотека 3,5%. Без удорожания стоимости квартиры. Алтын-Яр. Гармония комфортной жизни. 216-68-68. Продсклад Победа. Самса с говядиной замороженная 143,90 за килограмм. Котлеты рыбные 840 грамм 139,90. Мне эта куртка нравится. Какую выбрать? Зачем выбирать? В сентябре при покупке одной куртки вторая в подарок. Ермак, Волгоградская 8 и Зорги 77. Мәскәү, Аршал, Фирдус Тимаев Мәскәү концерт залына өр-яңа программа белән килә. 20 сентябрь. Остров Мечты сәүдә күңел ачу үзәге. Билетлар Заманча.ру сайтында. Заманча, Мәскәү шәһәре, Измайловский бульвар, 56-25 фатир. Огрен 10 97 74 64 34 41. Яшикләвә. Ояз Гыйләҗев исемендәге Чаллы Татар дәүләт драма театры 15, 16, 17 сентябрьдә Казанның Камал театрында Ак калфак, Сихерче, Бөке спектакльләрен тәкъдим итә. 24 елның 10-15 сентябрендә Мәскәүдә Россиянең Малый театрында Галескар Камал исемендәге Татар Академия театрының күптән көтелгән гастрольләре уза. Тарихи сәхнәдә һәм Олы Урдынкада иң яхшы 6 спектакль уйналачак. Билетлар сатуда 12 яшьтән өлкәннәр өчен. Ваша работа – это стабильность вашей семьи. Но кто позаботится о вас? Диспансеризация. Возможность своевременно выявить проблемы со здоровьем. Обследование возможно в рабочий день. Зарплата сохраняется. Запишитесь на бесплатную диспансеризацию. Ваше здоровье – благополучное будущее вашей семьи. На лишние траты тебя мы не подначиваем. Телекарта говорит: смотри, не переплачивай. 19 сентябрь. Популяр җырлар авторы, композитор Ринат Губайдуллин иҗатына багышланган зур концертка рәхим итегез. Ярчаллы шәһәре, энергетик мәдәният сарае. Играй гормон. Анализы на гормоны в гемотест. Проверка щитовидной и поджелудочной железы. Обмена веществ мужского и женского здоровья. Исәнмесез? Сезнең белән мин, Айрат Шамс. Киләсе тәүлектә республика антициклон йогынтысында калачак. Явым-төшем ихтималы аз. Хәзер тулырак. Яндекс погода сервисы мәгълүматлары буенча Арча, Кукмара, Биектауда аяз, яңгыр көтелми. Көндез температура плюс 18-20, төнлә плюс 5-8 градус. Буа, Кама тамагы һәм Апаста аз болытлы, явым-төшемсез. Көндез температура 17-20, төнлә 5-11 градус жылы. Нурлат Ширмешән һәм Мамадышта алмашынучан болытлы һава. Яңгыр фаразланмый, температура көндез 19, төнлә 4-9 градус. Яршаллы Түбән Кама Сарманда аз болытлы, явым-төшемсез. Температура көндез 18, төнлә 6-8 градус жылы. Әлмәт, Лениногорск һәм Урыссуда алмашынучан болытлы, яңгырлар көтелми. Температура көндез 16-18 градус, төнлә 5-6 градус. Республиканың туристлык шәһәрләрендә дә явым-төшемсез һәм аяз булачак. Зөядә көндез 20, төнлә 8 градус жылы. Кояшлы, явым-төшемсез көн көтелә. Болгарда көндез 18, төнлә 10 градуска якын. Аяз, яңгырлар фаразланмый. Алабугада температура көндез 18 градус, алмашынучан болытлы, явым-төшемсез булачак. Төнлә 7 градус жылы. Казанда да кояшлы була. Яңгыр вәгъдә итмиләр. Көндез 20, төнлә 9 градус жылы. Атмосфера басымы югары. Ул терекөмеш баганасының 767 мм тәшкил итәчәк. Җил төньяктан секундына 3 метр шамасы. Дымлылык 37%. Җирнең магнит кыры тыныч. Әлегә шулар. Уңышлар сезгә.